Эфирден алқылар вақты студияда Алсын Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Пилотсыз үшуші аппаратлары хыжуме қорқынышы. Әлмет домофонларын хабар иту системасына тұташтырдылар. Күп фатырлы йортта IP домофонларны урнаштыру өчен иң беренче чиратта халык идарәче оешмага мөрәҗәгать итәргә тиеш. Идарәче оешма үз чиратында гомуми җыелыш җыярга тиеш. 236 яңа белгеч. Әлмәт медицина күллиятын тәмамлаучылар диплом алды. Здравоохранение нуждается в молодых, перспективных кадрах, полных энергии и энтузиазма. Я желаю вам, конечно же, здоровья, будьте здоровыми, будьте счастливыми. Энергия, ижад һәм киләчәк бәйрәме. Әлмәттә яшьләр көне үтте. Жырлар тыңларга киттек. Көн генә инде, конечно, генә борчып алды, но ачылды уже. Кояшы да чыгып җитер, бөтен әйбер булачак. Татарстанның нефть башкаласында IP домофония аша пилотсыз куркыныч вакытында хәбәр итү системасы эшли башлады. Әлмәт Татарстанда әлеге системага тоташтырылган 4нче шәһәр. Аның ничек эшләүе һәм тест мәгълүматының ничек узуы турында Алсы Әхмәтҗанның материалында. Внимание! Опасность отсюда была. Подъездная дверь открыта. Вы можете воспользоваться подъездом для укрытия. Ихтибар очкыч һөҗүме куркынычы. Кирәк булганда сез подъездларны яшеренү өчен куллана аласыз. Бу мәгълүмат беренче чиратта очкыч һөҗүме вакытында урамда булганнар өчен эшләнә. IP панельләр белән җиһазландырылган барлык подъездларда бу тавышлы хәбәр яңгыр яла, а подъезд ишекләре автоматик рәвештә ачылачак. Шуның белән подъездларга керү мөмкинлеге булачак. Данный проект в республике реализуется благодаря компании Palto Telecom, которая организовала оперативно данное информирование через свою домофонию. К сожалению, пока другие компании не готовы так оперативно предоставить данную услугу. Әлмәттә системаны эшләтеп җибәрү Ленин урамындагы 105-нче йорт базасында узды. Система запускается через ЕДДС. Бу система бердәм диспетчерлык хезмәте аша эшли, ягъни башкарма комитет бу системаны эшләтеп җибәрү турында карар кабул итә һәм компьютерда бер төймәгә басу белән барлык панельләр бер үк вакытта эшли башлый һәм подъезд ишекләре ачыла. Очкыннар һөҗүме вакытында кешеләр күбесенчә ачык һавада калалар, ә подъездлар үзләре сыену урыны булып тора. Бер үк вакытта барлык подъездлар ачылгач, кеше үзен бу очрактан саклый ала. Системаның асылы шунда. В принципе, когда в единомоментно открывается подъезд, человек может зайти и спрятаться от этих осколков. Вот в этом суть системы. Әлмәт йортларының 550 подъезды бүген цифрлы домофония вариантына ия. Бу хезмәтнең 12 меңнән артык фатирда яшәүчеләр өчен мөмкин булуын күрсәтә. Бу шәһәрнең торак фондының якынча 20% тәшкил итә. Күп фатирлы йортта IP домофонларны урнаштыру өчен иң беренче чиратта халык идарәче оешмага мөрәҗәгать итәргә тиеш. Идарәче оешма үз чиратында гомуми җыелыш җыярга тиеш. Һәм анда детальләрне, кирәкле документлар исемлеген җиткерергә тиеш халыкка. Бу эш белән барысы белән дә идарәче оешма шөгыльләнә. Алсы Әхмәтҗанова, Рамил Базартинов, Яңалкыр вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районында 2026 елда төзекләндереләчәк ишегаллары исемлеге билгеле булды. Карар бөтен Россия тавыш бирү нәтиҗәләре буенча кабул ителде. Анда һәркем киләсе елда төзекләндерү өчен үз тавышын бирә алды. Шулай итеп, киләсе ел программасында калабызның Бигеш урамы 131, 133, 135 йортлары, Ленин урамы 187, 189 йорт ишегалды, Галиев урамы 25, Чехов урамы 32 һәм 36, шулай ук Төзүчеләр проспекты 10 адресы буенча урнашкан ишек алды яңартылачак. Моннан тыш исемлеккә Рус Акташ авылының Ленин урамы 3нче йорттагы ишек алды да төзекләндереләчәк. Программа кысаларында асфальт түшәмне яңарту, балалар һәм спорт мәйданчыклары урнаштыру, яшел зоналар һәм халык өчен ял итү урыннары булдыру планлаштырыла. Башка темаларга. Төбәгебезнең сәламәтлек саклау өлкәсе урта звено белгечләр белән тулыланды. Әлмәт медицина күллиятын тәмамлаучы 236 егет һәм кыз белем бирү учреждениесен тәмамлау турында диплом алды. Нефтче мәдәният сараенда күллиятның 10 төркемен тәмамлаучыларга дипломнар тапшырылды. Шулар арасында кызыл диплом алучылар да бар.
Менә алар шәфкать туташлары, фельдшерлар, фармацевтлар һәм табибларның башка ярдәмчеләре. Быел Әлмәт медицина көллиятының 236 чыгарылыш студенты тәмамлады. Быел Әлмәт медицина көллиятын 236 чыгарылыш студенты тәмамлады. Шуларның 38-е кызыл дипломга лаек булды. Колледж директоры Диляра Бишимова сүзләренчә, чыгарылыш курс студентлары төп 3 юнәлеш буенча белем алган: дәвалау, шәфкать туташлары эше һәм фармацевтика. Здравоохранение нуждается в молодых, перспективных кадрах, полных энергии и энтузиазма. Я желаю вам, конечно же, здоровья, будьте здоровыми, будьте счастливыми. Чыгарылыш курс студентларының күбесе табиб һөнәрен алу өчен югары уку йортларында укуларын дәвам итәргә тели. Әдинә һәм Айзилә дә Самара университетына укырга барырга уйлыйлар. Ләкин вакытны әрәм итмәс өчен алар инде тәҗрибә туплый башлаганнар. Бүген алар теш табибы ярдәмчесе булып эшлиләр. Это мечта детства, когда приходил видео. Бу минем балачак хыялым иде. Балалар бакчасында ук табиб булачагымны әйткәнем истә. Минем стоматолог буласым килә. И у меня сразу мечта стать врачом. Врачом-стоматологом. С одной стороны, это такое облегчение, но все равно... Бүген бер яктан ишектер җиңел, икенче яктан әле укыйсылар, алда максатлар күп, табиблар буласы килә безнең. Будет много. Планируем дальше поступать в высшее учебное заведение. Надеюсь, будем врачами. Илвина Ахмәтова диплом алу белән хезмәткә керешергә әзер. Ул шәһәрнең 3нче поликлиникасында эшләргә уйлый. Хочется помочь именно людям, которые... Минем хроник авырулары булган кешеләргә ярдәм итәсе килә. Алар фельдшерларны өйгә дә чакыра ала. Ашыгыч ярдәм чакырмас өчен фельдшерларны чакырырга мөмкин. Шуңа күрә мин 3нче поликлиникага барырга булдым. И поэтому я решила все-таки пойти в эти поликлинику. Каждый вдох, за каждую секунду с недугом он в сражении до конца. Кто совершает чудо не за деньги, а ради чьей-то жизни горят его глаза. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңа вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Энергия, иҗат һәм киләчәк бәйрәме. Узган шимбә Әлмәттә яшьләр көне үтте. Рәсми мәгълүматларга караганда, бу Әлмәтнең 58 меңнән артык кешесенең өстәмә бәйрәме. Хәер, күңел дигәннәре картаймыйдыр ул. Бәйрәмдә катнашучылар да шулай ди. 10 меңнән артык шәһәр халкы һәм кунаклары берничә мәйданчыкта җыелды. Концерт, күңел ачу зоналары, балалар һәм өлкәннәр өчен спорт ярышлары һәм остаханәләр белән бәйрәм күңелле һәм якты узды. Әлмәтлеләргә бәйрәм программасын Татнефть компаниясе бүләк итте. Чарада безнең төркемендә булып кайтты. Драмтеатр артындагы җәяүләр фонтаны янында кунакларны иртәдән үк балалар интерактив программасы, музыкант һәм башкаручылар чыгышлары, җирле осталардан эксклюзив товарлар күргәзмә сатлары һәм төрле иҗади остаханәләр көтә иде. Мисал өчен Руслан Шәкүров балаларны һәм өлкәннәрне күн эшкәртү һөнәренә өйрәтте. Делаем такие вот браслеты с логотипом нашего спонсора, компании Татнефть. Выглядит это все вот так. Сейчас покажу. Вот такой вот логотипчик мы делаем. Алга таба һәр яктан тишекләр ясап бау кертәсең дә беләзек әзер була. Шулай ук теләүчеләр өчен аны фломастерлар белән буярга мөмкинлек тә бар иде. Марк Меркурьев остаханәне күргәч теләп катнашырга булдым ди. Әзерләгәннән соң беләзекне апасы Кристинага бүләк итәргә тели. Да, мне нравится. Ну, тяжело, но мне нравится. Яшьләр көне буыннарны да берләштерде. Өлкәннәр рәхәтләнеп, яшьлекләрен искә алып һәм хәзерге яшьләрнең энергиясенә сокланып, чараларда теләп катнашты. Татьяна Журавлева чарага оныкларын алып килгән. Үзе дә активлыклардан читтә калмый. Безнең яшьлектә кул эше бик күп иде, ләкин аңа да карамастан, ул вакыт бик яхшы вакыт иде дип үткәннәрен елмаеп искә ала. Мы же выросли в то время, когда еще студентами были, комсомольцами были, везде активны. Картошку убирали, морковку убирали, копали все. Но хорошее время. Я с внучками здесь. Вместе веселятся со мной. Но согласитесь, какие же эффектные были выступления под дождь. Давайте еще раз бурными аплодисментами благодарим наших артистов. Яшьләр үз чиратында яңгырлы һава торышына карамастан эшли генә түгел, ел итә дә белүен исбатлады. Ну вообще, нам понравилось под дождем петь. Такой вайб.
Но даже не испортил настроение, наоборот, придал такую некую обстановку неформальную. Очень понравилось, было необычно. Увидели крутые мастер-классы, обычно мы таких не видели. Вот, например, сейчас мы стоим в очереди, чтобы сфотографировать свой глаз. Это необычно, это прикольно. Бейрәмнең кичкелеше Ленин мәйданында дәвам итте. Яңгыр булуга карамастан, Әлмәт халкы һәм кунаклары бик теләп төрле активлыкларда катнаша. Әлеге минутларда Ленин мәйданында Спартакиадада җиңүчеләрне бүләклиләр. Халык һаман агыла, тиздән биредә концерт башланачак. 20 һәм 21 гасыр татар хитлары белән бәйрәм концертын Минхажев коллективы ачып җибәрде. Бәйрәм бик ошый, бик матур, мондай ниләр, җырлар тыңларга килдек. Көн генә инде, конечно, әзгенә борчу алды, но ачылды уже. Кояшы да чыгып җитер, бөтен әйбер булачак. Дождик не помеха, правда, конечно, не летний день, но весело, народ пришел уже хорошо. Молодежь, пусть ходит. Шулай ук концертта башка танылган башкаручылар да чыгыш ясады. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен үзенең иҗатларын Аммаш, Хижина музыканты Анет Сай һәм Тинейдж бүләк итте. Инициативага бой һәм перспективалы яшьләр һәр вакытта Татнефть компаниясе җитәкчелегенең аерым игътибары астында. Моның ачык мисалы яшьләр көне кысаларында узып, җәйнең масштаблы бәйрәмнәренең берсенә әверелгән Спартакиада. Воркаут, пляж волейболы, шахмат, сапсерфинг һәм башкалар. Һәр катнашучы теге яки бу спорт төрендә үз осталыгын күрсәтә алды. 9нчы яшьләр Спартакиадасы шәһәрнең төрле мәйданчыкларында узды. Спорт белән мавыгучы яшьләр үз предприятиеләрен намусын ничек яклаганын бездә күреп кайттык. Давайте, парни! 800дән артык компаниянең яшь хезмәткәрләре үзләрен иң заманча дисциплиналарда сынап карады. Сапсерфинг ярышлары аеруча кызыксыну уятты. Биредә 28 кеше шәһәр күле буенча такталарда йөзеп йөрү теләген белдерә. Алар арасында Илшат Гыйлметдинов. Спартакиадага ул Нижнекамсктан хатыны һәм кызы белән килә. Ойласы белән теләп төрле дисциплиналарда катнашалар. Аяклар арды. Бер яктан карыйсың, җиңел дип уйлыйсың. Ләкин катнашканда уже аяклар ара. Безнең вакыт 1 минутта 13 секунд. Аннары менә катамараннан соң сразу монда килдек. Монда беренче тапкыр сапта катнаштык. Ярыштагы этапларның берсе ул скалодромда менү иде. Хәзерге вакытта сез минем артта катнашучыларның менеп караганнарын күрәсез. Аларның бурычы өскә кадәр менеп, куллары белән ак бур белән буялган ташка кадәр кагылу. Һәр катнашучыга 2 трассада 2 менү мөмкинлеге бирелде. Үз-үзеңне җиңү, уңышка ирешү өчен мөһим сыйфат дип саный Евгений Кропоткин. Шуңа күрә үз осталыкларына биеккә үрмәләү күнекмәсен дә өстәргә ниятли. Ну, трудности были в том, что я всего лишь 3-й раз. Мин бары 3нче мәртәбә менеп карыйм әле скалодромда. Шуңа миңа бераз авыр булды. Куллар арды дөресен әйткәндә, ләкин мин өскә кадәр менеп җитә алдым. Шуңа бик шат һәм үзем белән горурланам. Көндәшләрем көчле иде. Барысы да яхшы күнекмәләр күрсәтте. Все прям слаженно работают. Үсеп килүче нефтчеләр өчен ярышлар балалар бау полосасында узды. 2 төрле категориядә балаларга күп санлы юллар, киртәләр һәм бау ныгытмалары белән берләштерелгән күперләр узарга туры килде. Җиңүче итеп трассаны иң тиз һәм хатасыз үтүче билгеләнде. Биредә 61 бала үзенең кыюлыгын һәм осталыгын күрсәтте. Я уже участвовал на храброй белке. Это было не тяжело, но я застрял, что надо было перецеплять карабин. И не удалось быстро пройти. Вейкбординг, шахмат, воркаут, картинг, варпоинт һәм башкалар. Оештыручылар Спартакиадага һәркемнең күңеленә хуш килә торган спорт түрен кертергә тырышалар. Старт! Давай, Руслан, быстрее!
здесь все обретают новые знакомства, коллективное времяпровождение, хороший досуг, новый, как говорится, обмен опытом. И, конечно же, мы здесь развиваем и детей, и молодежь, и каждый выявляет все какие-то новые таланты или даже улучшает их. Татнефть яшар спартакиадасында жеңүчеләрне хөрмәтләү һәм ярышларга йомгак ясау спорт вакыйгасының күңелле нәтиҗәсе булды. По-моему, 9 девочек, 8. Кыю адымнан олы юлга. Әнә шундый исем астында бүген төнге 12-дә Татнефть компаниясенең 75 еллыгына багышланган йөреш буенча масштаблы турнир старт алды. 3000-дән артык катнашучы 129 командага бүленеп, мавыктыргыч сәламәтлек марафонында ярыша башлады. Ярышлар человек идущий мобиль кушымтасы аша уза. Катнашучылар 3 категорияда ярышала. Компания һәм сервис оешмалары хезмәткәрләре, эшләмәүче пенсионерлар һәм профильле уку йортлары студентлары. Төп идея адымнарны санауына түгел, ә фикердәшләр бергәлеген булдыру. Проект барышында оештыручылар ветераннарга аерым игътибар бирә. Алар өчен Татарстанның көньяк-көнчыгыш шәһәрләрендә төньяк йөреше буенча мастер-класслар уздырыла. Сүз уңаеннан ярышларда катнашу өчен бүген соңгы теркәлү мөмкинлеге бар. Моның өчен кушымтада теркәлеп 15-тән 50 кешегә кадәр команда тупларга кирәк. Ярышлар 30 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Үлчәлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.